Hayırlı kün Татарстан, hayırlı kün hürmetli televizor караучылар. Туры эфирда сезне сәламлейм мин Ойзилә Батырханова. Бүген 26 январь иртәсендә һәр кемгә уңышлы эш көне телибез. Ә инде тапшыруыбыз башында гадәттәгечә сезне бу көннең кайбер истәлекле вакыйгалары белән таныштырып үтәбез. 26 январь халыкара таможня хезмәткәрләре көне. Тарихка күз салсак, 1953 елның 26 январында Брюссельдә таможня хезмәттәшлеге советының беренче сессиясе була. 1994 елда ул Бөтендөнья таможня оешмасы дип исемен үзгәртә. Хәзерге вакытта Бөтендөнья таможня оешмасы 183 дәүләтне берләштерә. Алар барлык халыкара сәүдәнең 98% артыгы белән идарә итә. 1788 елның 26 январында Австралиядә Сидней шәһәре тургызыла. Шәһәрнең исеме шул елларда Бөек Британия дәүләтенең колониялар министры булган Лорд Сиднейга атап кушыла. 1918 елның 26 январында Ленин Россиядә календарь реформасын уздыру турында декретны имзалый. Шулай итеп, Россия дәүләтендә Григориан календаренә күчәләр һәм яңа стиль буенча яши башлыйлар. Хәзерге заманда видео төшерү һәр кемнең кулыннан килә торган эш. Моның өчен бары тик шәп идея кирәк. Өстәвенә иң яхшы татар телендә төшерелгән видеоларга акчалата бүләкләр дә тапшырыла. Сүзебез Тәэсир татар видеороликлары бәйгесе турында. Узган ел Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Матбугат.ру порталы оештырган бәйге агымдагы елның март аена кадәр озынайтылды. Ә җиңүче исә 50 000 сум акча Шуңа күрә тәвәккәллегез, кызыклы, иң мөһиме татар телендә видео төшереп аны бәйге.татар электрон адресына юллагыз. Ә без шушы урында Тәэсир татар видеороликлары бәйгесенең декабрь ае җиңүчесе Дилә Рамазанованың иҗат җимеше белән танышык. Киләчәк китапханәсе нәрсә була ул һәм кайда урнашкан? Казан су елгасы буенда гадәти булмаган бина тора. Ул республикабызның милли китапханәсе. Әйдәгез сезне аның белән якынрак таныштырам. Китапханәгә керү белән сезне һәр вакыт ярдәм итәргә әзер булган администраторлар каршы алалар. Китапханәнең визит карточкасы булып әлеге инсталляция тора. Ул Казанның яшь осталарының иҗаты. Монда 6 гасырдан бирле татар язма алфавиты итеп кулланылган 5 төрле алфавит күрсәтелгән. Рун, уйгыр, гарәп графикасы, латин хәрефләре һәм кириллица. Күз алдына гына китерегез, гасырлар дәвамында татар телендә язу ничә төрлегә үзгәргән. Ә хәзер нигә ул киләчәк китапханәсе дигән сорауга җавап бирергә вакыт? Без яраткан татар авторлар әсәрләрен, энциклопедияләрне, башка китапларны алабыз. Мине аеруча энциклопедияләрне өйдә ашыкмыйча уку мөмкинлеге куандыра. Укучы билетын чыгарабыз, ләкин ул гади генә билет түгел, ул банк картасы кадәр генә һәм республиканың бар китапханәләрендә эшли. Китаплар белән терминал янына киләсез, ул башта сезнең билетны укый, аннары махсус куышлыгына аларны куясыз да, тылсымлы юл белән терминал сезнең барлык китапларыгызны танып ала. Аларга дигән төймәгә генә басасыз да, һәм китапларны алырга мөмкин. Мондый электрон библиотека хәзерге заманда бик актуаль дип саныйм. Шулай ук монда музыкаль залда бар, кешеләр колакчыннар киеп фортепианода уйныйлар. Күз алдына китерә аласызмы? Биредә винил пластинкалар уйнаткычы бар. Мин аның яныннан тыныч кына узып китә алмадым. Бу җырларны тыңлаганда әби-бабаларыбызның яшь чагына кайткан кебек булам. Менә шулай милли китапханәгә барган җирдән Дилә видео төшергән һәм иң яхшы видео автор булып танылган. Илһамның кайда һәм ни рәвешле килүен белмисең шул. Шунысын да искәртү мөһим. Тәэсир бәйгесенең оештыручылары әйтүенчә, конкурска элек төшергән видеоларны да җибәрергә ярый һәм тема буенча да бернинди чикләүләр юк. Бәлки сезнең дә Instagram сәхифәгездә шундый видео бардыр. Карап карагыз әле. Ә без кызыклы видеолар турында сөйләшүебезне дәвам итеп, сүзне хәбәрчебез Алия Галиуллинага тапшырабыз. Ул социаль челтәрләрдәге иң кызыклы видеоларны бергә туплады.
Йылдызлар тормышының иң кызыклы мизгелләре Йылдызлы Instagram сәхифәсендә. Иң-иңнәрен сезнең белән бүген бергәләп күзәтербез. Миллион ал розалар җырын ишетмәгән, белмәгән кеше юктыр мөгаен. Иң соңгы Instagram яңалыклары Йылдызлы Instagramда. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшырыбызны дәвам итәбез. Кайчандыр киләчәк һөнәре дип йөртелгән блогер һөнәре хәзер иң күп күрен бирә торган һөнәрләр рәтендә. Блогер башка төрле уларны инфлюенсер дип тә атыйлар. Онлайн мәйданчыкларда видео төшерә, фото ясый, текст яза һәм реклама өчен акча ала. Кемнәрдер гомер буе төпләнеп хезмәт иткән эшен блогерлыкка алмаштыра. Хәзерге заман һөнәре турында студиябызның бүгенге кунагы блогер Рәфис Атаказ белән әңгәмә корырбыз. Исәнмесез, Рәфис? Исәнмесез. Гадәттә инде сез үзегезнең Instagram дусларыгызны сәлам, Сәлам, бу тагын мин әле дип башлыйм әйе. Шулай. Һәм димәк инде сезне менә шулай язучыларыгыз видео төшергәнегезне көтеп тора. Әлбәттә, мин инде менә 3 ел хәзер Instagramда бит инде блогер дигән матур сүз бар. Шәхсән мин үзем яратмасам да. Һәр көн инде элегрәк инде менә һәр көнне иртән сәгать 9-да мин видео куйдым. Хәзер бераз гына бу елларда әле менә бер ярты елда сирәгәйде. Хәзер атнасына 2-3 генә куям. Элегрәк көндә һәр көнне иртән куйдым. Атнасына 2-3 бу ким түгелме соң? Бу ким түгел, әлбәттә. Хәзер чөнки stories дигәндә күбрәк storieска куябыз. Менә мин шулай атыйм инде Instagramның үсте бар, Instagramның асты бар дибез. Лента һәм stories. Күбрәк storieска менә монда килгәндә мәсәлән бүгенгедән алыйк, мин иртән куйдым. Мин бүген иртән торып шунда йөгердем. ГТРК Татарстан, шулай. Ансын тиз генә storieска куйдым да, аны инде тиз генә бу тик кыска информация, кыска мәгълүмат. Лентага инде монда инде минем карашларым монда инде язып, пост, менә шулай ансын инде пост инде лентада. Әйе, хәзерге вакытта блогерлык ул әлбәттә инде сезнең төп эшегез. Менә сез әйтеп киттегез инде 3 ел элек кирип киттем бу эшкә дип. Ничек, нәрсә этәрде сезне? Нәрсә дә этәр дип, менә шул теге минем биктә бер вирусный видео тузган иде инде, һәм сөйләп тормыйм. Шул тузгач, аннарсын үзенә менә шулай килеп чыкты, кемдер мине эзләгән, мин аларга җавап иттереп, ул җавапны бирер өчен Instagram кирәк булды, шул кушымтаны кушып аларга кирәк булды интернеттан. Шуннан китте инде аннары үземә укыган кызлар, дуслар, син бит инде матур сөйлисең, шуңа көшәйдә нәрсә булса тегеләр булай. Шуннан китте дә мин бер ел әле теге үземне блогер дип тә түгел. Әле ул вакытта минем рәсми эшем бар иде, менә сез алда дип үткәнчә. Бер ел инде эшләп, аннарсын инде. Сер булмаса әйтегез әле, төп эшегез нинди иде? Мин ул вакытта Мәскәүдә тора идем. Мәскәүдә мин полипропиленовый заводта эшлидем мин. Менә шундый трубалар ясый торган заводта эшлидем. Димәк, завод эшен сез блогерлыкка. Аннан соң менә бер елдан соң инде менә 19 елның майында мин аңладым да, аннан соң инде менә чакырулар, анда интервью, монда интервью, КВН китте, тагын инде чаралар, татар тормышы, яшьләр тормышы, гел менә хәрәкәттә, гел бәрәкәттә дигән кебек. Шуннан әйтәм, булай да була бит әле дидем дә, мин бит аш үлмим дип, менә шулай ничектер үзенә блогерга кирип киттем дә, миңа һәм бу рәсми эшем кирәк булмады. Мен 2 ел инде хәзер нәрсәле безработный. Ләкин юк, әйтергә кирәк, сезнең эшегез бар, бары рәсми эшем юк дип. Киләчәк көннәре дип әйтеп бит инде. Һәм хәзерге вакытта сезне ничә кеше сезнең тормышыгызны күзәтеп бара? Мине бүгенге көндә менә соң мәртәбә караган идем, 32-гә якын. 32 мең. 32 мең, бәлки артыграктыр да. 32 мең кеше карый. Шуларның инде бик шәп дип әйтергә. Шулай булар инде, бу минем шәхсән, бу минем подписчикларым. Менә Рәфис, сез совет тәрбиясендә үскән кеше, яме? Һәм инде бер интервьюзда укыган идем. Минем әти исән булса, әлбәттә инде бу һөнәрдә эшләвемне ул кабул итмәс иде дип әйткән идегез. Димәк, күңел белән совет тәрбиясендә тәрбияләнгән кеше ул барыбер менә бу блогерлык һөнәрен әле үз итеп бетерә алмый. Ансы бар, менә сез бик дөрес әйтәсез. Минем подписчикларым да хәзер тигәйләнеп кайтабыз. Минем подписчикларым да Рәфис, сез кайда эшлисез? Мин дә аңлатам иде, менә тур эфирларга чыккан вакытта җавап иткәндә, мин эшләмим, менә мин блогер. Блогер икәнегезне аңладым, менә эшләүгез кайда эшлисез? Шулай да кайда эшлисез? Мин әйтәм, менә бу минем төп эшем. Мин иртән торам, бу минем бөтен вакытымны ала. Тегә килгәндә дә без совет чорында бит шундый төшенчә бар иде сеңелем, тунеядец дигән теге эшләмичә, ул вакытта менә шагыйрьләрне, җырчыларны, язучыларны теге рәсми дәүләткә эшләмисә
икән, демәк син һөнәр иясе түгел дигән. Миндә дә шул калган. Ул безне бит ничек үстерде? Менә укып бетерәсең, диплом аласың, эшкә чыгасың, эшлисең, төнән шуннан Гомер буе бер җирдә төпләнеп эшләргә кирәк дигән бар әле. Шундый үрнәк безнең әни менә мәктәпне бетергәч 18-дә эшкә кергән. Шунда 50 ел артык бер урында безнең әни бер эшләде. Менә ул бер кайда кузгалмый, декретка чыгып кирде, 3 мәртәбә. Ул шуннан китмәде. Менә безнең шулай өйрәнгән бит инде. Менә бу блогерлыкны әтидә бәлки кабул итмәгән булыр иде мәрхүм кәй. Күпләр блогер булуның нәрсәсе бар инде аның дип кенә әйтәләр. Ләкин шулай да бит, менә идея кирәк. Ул вакыт менә без инде сезне әле әйтмәдек. Сез үзегезнең видеоларыгызда гадәттә ниндидер фәлсәфи уйлар, үзегезнең шушы тормышка булган ниндидер карашыгызны җиткерәсез. Һәм инде барыбер димәк, менә шулай халыкка нәрсәдер җиткерер өчен ул азыкны бит әле табарга кирәк. Менә бу урында сорыйсы килә, нәрсәдән сез гадәттә илһам аласыз? Нәрсәдән гадәттә мин беренчедән үзем менә блогер булып хәзер эшлик дигән сүзне кулланыйк инде бик тә. Мин иртән тору белән төрле чыганаклардан яганакларны укыйм. Мин теге булай гына, мин тордым, ипи пешердем, теге ашадым, кием алдым дип кән түгел, ниндидер файдалы, менә бүген нинди кызыклы хәбәр бар икән. Кызыклы дигәндә инде бу теге кызыксыну уята торган, күлдерә торган түгел. Һәм мин аны инде ниндидер мондый гына сез яңалык укыган кебек, менә яңалык булды. Хөрмәтле иптәшләр, менә бүген монда булган түгел. Мин аны инде юмор белән, сатира, сарказм белән, мәсәлән инде, хәзер яшәргә бик җиңел булды. Менә шул булган әле. Төннәр буе икламыйча ятайдым. Хәзер шөкер Аллага шул бул. Ул бик авыр яңалык. Син аны мәшә йомшаграк иттереп бирәм. Әлбәттә без яңалыгыз аннарсың бит сеңелем тагын тиз генә менә кайда барганда нәрсәдер күрәсең, нәрсәдер моның турында сөйләп атырга кирәк. Шундый башка идея килә, мин тиз генә сөйлим дә, менә Instagram ашасына бит шат сәлам бу тагын мин әле җәмәгать менә шунда бар идем, булай булды, автобуста утырган, мин тиз генә сөйлим дә. Эш коралы гел яныгызда инде димәк. Бу минем гел янымда, бу җыклаганда да, бу 2 штук әле моның берсе. Шулай иттереп, менә бу да илһам. Кем белән сөйләшкәндә инде идея килә, әле минем сумкада блогер дәфтәре дигән зур калын китап, 5нчесе инде бу. Һәр елга бер дәфтәр тула. Шунда мин яза барам, теркәп. Менә сезнең сөйләшкәндә бер фикер килә икән, ул бит онытылырга да булдырыла. Мин тиз язып куям шунда 2 сүз белән, 4 сүз белән, аннан кайткач исемә төшә. Теге буна гыйләм кайткач. Мин аны бәлки чыгарам да Instagramга, бәлки чыгармаска да булдыралам. Теге карап, иң мөһиме язып кую. Менә илһам шуннан кеше белән минем подписчикларым бик актив. Рәфис шуның турында сөйләбисең, Рәфис менә бу тема кызык түгелме сезгә? Менә сез моны күрдегезме? Менә ишеттегезме? Менә шулай булган, булай булган. Минем подписчикларым минем белән директташа бик тыгыз элемтә торалар. Менә илһам шуннан инде сеңелем. Менә һәр һөнәрнең үз кагыйдәләре бар. Әлбәттә инде без әле аны башка төрле һөнәри этика дип әйтәбез. Ул табибларның да шул ук безнең алып баручыларның да бар, әйме? Блогерларда андый кагыйдә бармы? Бәлки үзегезнең шәхси менә шундый кагыйдәгез бардыр. Менә мин моның турында бер кайчан да сөйләмәячәкмен, бәлки менә шундыйрак. Бар, минем үземнең кагыйдәләрем бар. Һәм һәрбер блогерның һәм гомуми бөтен блогерлар кагылышлы да кагыйдә булдырылырга тиеш дип уйлыйм. Шундый кагыйдә булырга тиеш. Кайда язылырга, менә блогерлар, хәтта менә безнең татар блогерларына менә шундый кагыйдәләргә таянып, буйсынып эшләсәгез әйбәтрәк булыр иде дигән тәкъдим булса бик әйбәт булды. Мин үзем мәсәлән бер кайчанда үземнең менә минем кагыйдәләр килгәндә инде үземнең постларда нердә мин сүгенү сүзләре, ниндидер әдәпсезлек, ниндидер эчемлек куллану, тәмәке тартуында ниндидер куркынычлык тутыра торган ниләр, шундый чикләүләр бар. Һәм бер кайчанда аннан соң менә безнең күп кенә блогерлар куллана, ошамаса карамагыз, бу минем блогым тесәм нишем дигән. Менә иң яратмаганым шул, мин аны кулланмыйм. Димәк инде андый тискәре сине карап барган, сине хөрмәт иткән кешегә алай итеп тискәре итеп җавап бирергә ярамый. Менә бит ул аннан соң шунда истә торырга кирәк сеңелем. Без бөтенебез бер төсле түгел димәкче, ялгыш әйтәм. Мин менә шундый, мин бу мәсьәләгә мәсәлән булай карыйм. Шуннан гына алыйк, менә бер мисал. Сезнең күлмәкне 5 кеше караса 5 төрле төс әйтерләр, шулай бит. Менә юк шулай дик бит. Иратлар караса күлмәк, иратлар өчен бу күлмәк нинди? Бу кызыл күлмәк, шулай бит. Шулай диярләр инде. Шулай дияр, менә кызыл күлмәк диярләр. Минем өчен бу фуксия төсендәге күлмәк. Чөнки мин аны беләм. Менә һәм безнең караучылар да шулай. Алар язалар сиңа, менә килешми, Рәвис шәшен килешми, киемен килешми, менә шулай кирәк булай. Мин аларга бит син ошамаса карамагыз дип әйтеп, монсы бик җиңел усул. Җавап бирү критик. Яра, рәхмәт киңәшегезгә, мин тырышып эшләп карам, мин аңладым сезне менә ничектер. Әгәр дә инде шуны тупас җавап бирәсең булса, гомумән җавап бирмәсен аларга.
Һәр вакыт хөрмәт белән Хөрмәт белән карарга, ул бит сиңа машарга нитергә түгел, ул бит сине барып карый. Аннарсын безнең блогерлар өчен нәрсә иң мөһиме? Статистика, охват, карау, ул бит нинди генә фикер ясар да тискәреме, яхшымы, ул бит Instagram өчен мөһим түгел. Иң мөһиме аның менә саны һәм синең охватларын күтәрде. Шуннан чыгып, менә шулай кагыйдә дигәндә. Башка татар блогерлары белән аралашасызмы? Аралашабыз әлбәттә, ничек инде. Аралашабыз дип һәр көнне шалтыратышып нитеп түгел, без инде һәрберебез бер-беребезгә язылган. Әлегә шул Instagram битләрендә без һәрберебезне карыйбыз. Булай бик диге без синең постыңны карадым, ой шун дустым молодец диге дифирамблар укымасак та без лайк куйган. Күрәсең, бу кирип караган икән, мен икән күргән. Мин аны ул да мен икән шулай карый. Бу инде бер-береңне өйрәнү, бер-береңнән тагы нәрсә бар икән дип карау. Бу инде кызыксынып, мин шуны блогерны яратам дип юк. Блогерларда мин мәсәлән үзем блогер буларак, минем яраткан блогерым юк. Дип әйтәм. Мин аларның һәрберсен карыйм. Бу татарлар арасындамы яисә инде гомумән алганда? Мин әле хәзер татарлар турында гына сөйлим. Чөнки бу телефонымда минем татар дөньясы. Татар дөньясы. Тагын бер шундый телефон бар, ансында урыс дөньясы. Теге Өйрәнер өчен инде бу. Өйрәнер өчен, яңалыклар укыр өчен, кешеләр таный нәрсә кая алга киткән икән. Бу бер нинди очракта да кабатлау, копировать түгел. Ой, менә урыслар шуны төшергәннәр дә, мин моны татарлаштырып, миндә шулай төшерим әле дип түгел. Минем андый гадәтем юк. Ну, шундый булганнарда да менә кайчак язам. Менә бит инде мәйтәм, бер айлык күрдем бит инде. Ник менә татарча. Һәм тем более сез аны тәрҗемә иткәндә сезнеке тупасрак чыга мәйтә. Урыс телендә әйтелгән шутка, шаярту, юмор татар теленә килеп җитәлми ул барыбер ничек без аны. Үзебезнекен уйлап чыгарсаң, үзебезнең телдә, кадалып китсә шунда дөньясы дип, менә бу безнең шаны урысча тәрҗемә итсәң, чыкмый бит. Менә кадалып китсен дөньясыны, шулай урыстан кергән юморда. Менә әлбәттә карыйбыз, аннарсын блогерларның үзләренең чаты да бар хәтта WhatsApp'та. Һәм шушы урында тагын бер сорау бирим әле. Безнең татар блогингына нәрсә җитми? Проблемалар бармы? Әлбәттә бар. Менә шул яңа әйткән менә кабатламасыннар иде бердән. Менә алар гына карый түгел бит, алар хәтта уйлар. Менә без карыйбыз да, без күрдек тә инде буларны, халык күрмәгән. Халык бездән дә акыллы. Шундый күрә, минем үземә дә син күрдеңме, әллә кемнең блогында шул төшергән, ул бит ни әллә кем төшергән иде, урысларда теге төшергән иде. Хәтта урыслардан түгел, чит илдән кергән Instagramда бар бит безнең. Чит илдән. Вот шуннан керәләр. Мен күрдем, менә үзеңнеке кирәк. Һәм идеялар күбрәк булсын. Идеялар күбрәк, татарча булсын иде ул. Тәрҗемә иткән, кемнәндер алган. Юк, менә татарныкы, менә чыктың үзең турында, менә авылга кайтасың, дусларга барасың. Без бит күп йөрибез блогерлар. Шуннан да идея, мин мәсәлән үзем вакыт белән кайчак була теге, идея юк димен дә, аннан соң ничек инде юк дип үзем була. Менә шул минем тәкъдим. Бик зур рәхмәт, Рафис әфәнде, бүген иртәгезне без белән башлаганыгыз өчен. Һәм инде әлбәттә менә шулай блогер тормышын безгә бар яклап, сөйләп күрсәткәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Яратып эшләгәндә эш һәр вакыт җиңел бара. 26 гыйнвар эш көнегез әнә шулай яраткан эштә җиңел барсын дигән теләктә тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгегә кадәр саубулаша. Исән-имин булыгыз.